Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Салюков Марат Мясум улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рәйсә Сәитовны, кызлары Эльвира, Лилия, кияүләре Рушан, Руслан, оныклары Самира, Камилә, Амир һәм Алина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1966 елның 15 октябрендә Пенза өлкәсе Невиркино районы Мансуровка авылында безнең газиз кешебез гаиләдә беренче бала булып якты дөньяга аваз сала. Көтеп алынган нәсел дәвамчылары бик шук һәм шаян бала булып үсә. Әлбәттә, авыл җирендә үскән егет тиз ара әти-әнисенең кул астына кереп, беренче ярдәмчеләренә әверелә. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, ул армия сафларына алына. Намуслы килеш хәрби хезмәтен Әфганистан җирендә үтәп кайта. Батыр егет белән танышуым хәзер дә күз алдымда, Рәйсә апа. Марат белән без, беребез ут булса, икенчебез дөрләп януны басучы су. Беребез боз булса, икенчебез аны эретер өчен ут булып яшәп киләбез. Әллә инде капма каршы холыклы кешеләр булгангамы, 33 ел инде без бихисап тормыш киртәләрен бергәләп җиңеп чыгып, гомер сукмагы буйлап парлап атлап киләбез. Шул дәвердә 2 татлы кызларыбыз тудылар. Алар Маратның хыялын чынга ашырып, уллары сыман бик кадерле булган 2 киявне дә инде гаиләгә алып килделәр. Ә менә иң олы байлыгыбыз ул безнең 3 кыз оныгыбыз һәм сөеп туйгысыз батыр Амирчигыбыз бар. Маратның җитдилеге, аның алдан ук куйган максатларына ирешер өчен омтылышы, таләпчәнлеге таң калдырырлык. Бүгенге көндә ул мәктәптән автобусны йөртүче булып хезмәт итә. Кадерлем, син авылда үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ират. Мин синең яныңда үземне бәхетле итеп хис итәм, ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Сине биргән миңа хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер елларыннан терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барсы өчен, яратамын сине бәгырем. Әти дигән фәрештәбез алдында без шиксез мәңге бурычлы булып калырбыз. Билгеле, гаиләсе өчен тырышып эшләгән кешенең өйгә кайткач хәле дә калмый булгандыр. Ләкин әткәебез безне гомердә дә игътибарсыз калдырмый иде. Барыбызга да әткәй вакыт тапты. Аның барлыгы белән без үзебезне бар җил-давылдан ышыкланган итеп сиздек. Гомере буе гаиләдә аның әйткән сүзе мөһим булды. Бүген дә без еракларда яшәсәк тә, нинди генә эш башламыйк, башлап аның белән киңәшләшәбез. Газизыбызның шул кадәр җылы йөрәге, төпле акылы безне юатырга да, җылытырга да сүз табуы сокландыра. Йөрәгебез, әткәебез безнең. Синең хәзер бик матур гомер чагың. Раббым, исәнлектә, саулыкта, безнең бәхетләргә куанып, алда да шулай әни белән озын-озак парлы гомер кичер. Без сине яратабыз һәм туган авылыбызга синең янәшәңә дип кайтырга һәр вакыт сәгатьләр саныйбыз. Авырма, кайгы-хәсрәт белмәс сөеклебез гомердә дә. Бер-берегезне әни белән яратып, хөрмәтләп, парлы канат кагыгыз. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай диеп язып китик бу хатны сиңа тик без. Котлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга, чөнки син бу дөньяларда барсын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне, безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Рәхмәт сиңа. Гомереңдә безне сөеп яшәдең, гаиләм диеп, балам диеп бер туктамый эшләдең. Бер нигә дә мохтанмадык, синең җилкәң саклады, усаллардан, явызлардан гомере буе саклады. Бүген килде 55-ең, үзе шатлык түгелме? Матур хисләр биләп алды әти безнең күңелне. 55-ең ул күп түгел, гомерләрнең уртасы. Син гаиләбезнең җылысы, йөрәгебез нуктасы. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы-хәсрәтләр белмә. Гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Хөрмәтле Марат Мясумович, яраткан бала оныкларыгыз, тормыш иптәшегез, туган көн бүләге буларак матур җыр сайлаганнар, кабул итеп алыгыз.
Тормыш юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бөлешәсең шатлыгым, иретең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Mühim кешем яшәвемдә син ул әтием, һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан аермасын, парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Бик кадерле күзләреңдә бәхет нуры сибелсен, шатлыклардан сөенештән гомер юлың үрелсен. Изге теләк йөрәгемдә, бу җырымда хисләрем, мине бәхетле син булганга озак яшәткән. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем, кадерле кешем минем. Озак яшә